Татарстанның халык шагыйре Илдар Юзеев исемендәге премияны кабат булдырды. Һәр елны 4 премия тапшырыла. Илдар Юзеев исемендәге премия югары әдәби кимәлдәге, укучылар тарафыннан кызыксынып укылган, татар халкының рухи кыйммәтләрен зурлаган, әхлакый сыйфатларга нигезләнгән, әдәби тормышка яңалык алып килгән, әдәби традицияларны баетучы проза, шигърият, драма, публицистика әсәрләре бирелә. Шулай ук журналны нигезләгән оештыруга, җәмәгатьчелек каршында абруен күтәрүгә, әдәби сәнгати эчтәлеген үстерүгә, яшәтүгә зур өлеш керткән. Журналны укучыларга ирештерүдә ярдәм иткән һәм редакциягә матди яктан булышлык күрсәткән шәхесләргә бирелә. Игътибар мөхтәрәм кунаклар, премия тапшыруны башлыйбыз. Sizin alkışlar bilen birinci pремия иясе. Әдәби нәфис İçtimai Meydan журналының 2019 елда басылып чыккан шигырьләр циклы һәм актив әдәби иҗтимагый эшчәнлеге өчен Илдар Юзеев исемендәге әдәби иҗтимагый премиясы Татарстан Язучылар берлеге әгъзасы, талантлы шагыйрь Айрат Суфияновка тапшырыла. Премияны Чаллы шәһәре сәүдә сәнәгать палатасы генераль директоры Фәрит Рәшит улы Бәширов һәм Трак ресурс регион оешмасы генераль директоры Рамил Иршат улы Идиатуллин тапшыра. Айрат Тәлгат улы Суфиянов, сезнең алкышлар. İcat итү бик авыр, җаваплы хезмәт. Аны башка нәрсә белән чагыштырып булмый, әйтер сүзең булыр өчен бик яхшы фикерең булырга тиеш. Нәкъ шушындый ук сыйфатлар белән безнең эшмәкәрләр шөгыльләнә. Алар башкалар арасында ярышып үз эшләрен башкаралар, уңышларга ирешәләр. Менә Трак ресурсның җитәкчесе Майдан журналының җитәкчеләре килеп тәкъдим иткәч, алар ихлас күңелдән шатланып, бүгенге бәйрәмне уздырырга, булышырга ярдәм итәргә сүз бирделәр. Шуңа күрә хәзер Рамил Иршатовка тоже шулай ук бер-ике сүз. Хәерле көн, дуслар, милләттәшләр. Беренчедән, барыбызны да, залда утыручы бар кешене дә 44 язучылар союзы әгъзасын гына түгел, барыбызны да котлыйсым килә өчен инде татар теленең сакланышына, татар мәдәниятының үсешенә, киләчәгебезгә битараф булмаган һәрбер кеше өчен менә шундый оешманың булуы инде бәйрәм безнең барыбыз өчен дә 44 кеше өчен генә түгел. Хөрмәтле сезне котлыйбыз. Язучылар арасыннан шундый уңышка ирешкәнегез өчен, Майдан журналына бу премияны торгызу өчен бик зур рәхмәт. Алдагы уңышлар сезгә.